Исәнмесез, кадерле дусларыбыз. Татарча эфирга менә бүген чыгарга булдым. Вакытны җиткереп булмый, но үзебезнең милләттәшләребез белән, татарча аңлаучы кешеләребез белән татарча сөйләшергә хәзер монда планшет минем параллельно кушылган. И аннан сорауларны карыйм. И сезнең белән компьютердан сөйләшәм. Бүген сезнең белән дусларым сөйләшеп китербез. Беренче чиратта политическая обстановка. Бүгенге эфирны мин чип-чиста татарча гына алып бармам, чөнки комментарийларда язалар, кирәкле бер сөйлидер инде, аңламыйм дип, шуңа күрә әзрәк русча да катыштырырмын инде. Шуңа әзрәк аңласыннар караучылар. Безне тыңларга өйрәнгән кешеләр ниндидер яңа хәбәр көтәләр бездән. Шуңа күрә русчага да әйләндерермен. Озакка сузылса дагы иренмичә ике телдә әйтергә тырышырмын. Политический обстановканы инде сез интернетта яңалыкларны тыңлый торганыгыздыр. Россия Федерациясы прям на лету переодевается, переобувается. Уже федеральный закон уйлап чыгарганнар уже. СССР паспортлары 1974 елгы образца халыкка бирәчәкләр. Моны ни өчен чыгардылар дип уйлыйсыз? Ни өчен алар СССР паспортлары белән тәэмин итмәкче булалар? Языгыз әле, пожалуйста, сезнең нинди мнениеларыгыз бар? Сез ничек уйлыйсыз? Аннан соң мин үзем биргән сорауга җавап бирермен, если сезнең арада табылмаса кеше. Языгыз әле, пожалуйста. Сезнең язуыгызны менә шунда планшеттан карыйм мин. Булай компьютерда минем сезнең нигез күренми, сорауларыгыз күренми. Ничек дип уйлыйсыз? Языгыз әле, пожалуйста. Сезнең фикерне беләсем килгән иде. Ни өчен Россия Федерациясы әзерләнә СССР паспортлары таратырга халыкка? Ни өчен? Сез үзегезнең фикерләрегезне пока языгыз. Мин дальше сөйли торам, бу сорауга кире әйләнеп кайтырбыз. Сезнең белән обратный связь булганны телим. Теге монолог кына кызык булмас. Сезнең белән сөйләшеп эфирны алып барасым киләдер. Алай кызыклырак булыр иде. И сезнең белемегезне дә беләсе килә. Эфирларда бит инде бик күп информация бирәбез. Насколько сезнең белемнәрегез артканын да беләсе килә. Менә үзегез уйлап карагыз инде. Россия Федерациясы ни өчен менә күптән түгел генә шушы арада гына федеральный закон появился. 1974 елгы образец паспортлар бирергә әзерләнәләр. Беләсезме нәрсә? Ул аңлата. Ярар. Пока, может, кемдә булса языр. Мин көтәм сезнең язганыгызны, үзегезнең нинне, вариант. Ни өчен алар моны эшлиләр? И алга таба сөйләшеп китик. Менә дусларым, социалистик стройга кире кайту бу инде котылгысыз чара. Чөнки капиталистлар, буржуйлар шуның хәтле байыдылар, ширеп байыдылар. 99% бүтән байлык, акчалар 1% менә шушы буржуйлар кулына күчте. 1% менә бүтән байлык, бүтән акча 99% менә шушы 1% кешеләрнең кесәсендә. Аларның байлыгы булып шутлана. Менә уйлап карагыз инде. И 99% менә шушы 99% кеше шушы байларга эшлиләр, буржуйларга. Беләсезме? Менә алар үзләренең байлыклары белән бүлешәселәре килми, менә бу 1%. И менә шушы капиталистик строй шундый чиккә килеп җитте. Халыкның хәерчелеге даже шундый чагыштырма китерергә була. 1917 елдагы цифрлар белән тигезләшә. Беләсезме?
Сіз ойламағыз, урамнарда теге матур машиналарда йөриләр дип. Бу уенчык белән кешене мавыктыру гына. Капиталистлар, буржуйлар шушы иномаркаларда кешене мавыктырып, төрле кызыклы рекламалар биреп, кредитка акча биреп, шушы уенчык белән уйнарга, уенчык белән уйнарга мөмкинлек бирделәр. Менә шуңа күрә халыкның күзе күрми, чын барлыкта нәрсә ниткәнен, происходить иткәнен. Менә күз алдыгызга китерегез, айсберг. Менә шундый огромный глыба айсбергда. Айсбергның менә өске өлеше, чуть-чуть кенә судан чыгып тора инде. Менә күп халык менә шул суның өске яктагы өлешен генә күрә. Менә айсбергның астында, анда шундый огромный глыба суның астында. Менә халык аны күрмей. Ул су астындагы глыбаны бик аз кеше генә белә һәм күрә һәм эзли информация. Менә безнең хәзерге көндәге хәл, менә бу слишком байлар, слишком теге хәерчеләр, ярлы кешеләр инде. Шушы айсберг белән чагыштырганда, и халыкның еще теге правовой грамотнысы әз булулык. Безне бит инде политика белән кызыксынмагыз. Ул пычрак, политика грязный. Вот такие вещи же говорили, да, правда ведь? Нас обучали этому много-много лет. Поэтому мы считаем, политика, зачем это нам нужно, ничего не нужно знать, значит, изучать не нужно, значит, самообразовываться не нужно. Вот так нам внушали, и по телевизору показывают нам. Там Сирия, Америка, Трамп, Путин, Сирия, Америка, Трамп, Путин. Вот больше бер нәрсә дә ишетмисез анда. И какие-то западные сүзләр белән анда какой-то современный ниндидер анда уйлап чыгарылган роботлар исемнәре белән. Менә шундый информация белән сезнең башларыгызны забивать итәләр. Шундый күренешләр бар инде, халык комментарийларда яза. Телевизор карамаганга инде 3 ай, телевизор карамаганга инде 5 ай дип, ансы радует, что халык аңлый башлады, что телевизорда ялган информация гына бара. Әйдәгез бераз әйләнеп кайтыйк әле. Ничек башланды соң бу безнең менә шундый капиталистик тормыш? 91 елда безгә инде менә шушы капиталистик уклад жизни, капиталистик стройга әкренләп безне кертә башладылар. Демократия, свобода дип инде бит. Менә шул дәврдә безнең өске катламдагы теге высший эшелондагы чиновниклар уже предатели готовили вот этот развал Союза Советских Социалистических Республик, СССРның развалын готовили. И менә шул планны алар тормышка ашырдылар. 93 елның 17 мартында булды референдум. Референдумда без 78% тавыш биреп, Советлар Союзын саклап калырга дип үзебезнең ниебезне белдердек. Нәрсә дип әйтергә була инде аны, менә волю изъявили, что без Советлар Союзын саклап калу ягында дип. Западный илләр, менә шушы развалны әзерләгән илләр рассчитывали на другое. Чөнки 80нче елларда ук инде теге искусственный дефицит ясап, социализмны ширек строй дип кеше уйласын дип име, ясалма дефицит ясап, продуктларны чокырларга күмеп, за границага просто так җибәреп, Куба, Чилиларны ашатып яткырып име, социалистик илдә, безнең СССРда шундый дефицит, чиратлар, талоннар, социализм безгә как будто безнең гайрәт чиксен өчен 15-20 еллап алдан әзерләделәр. Менә 91 елга хәтле алдан әзерләнгән план иде бу. 91 елда буларның өметләре акланмады. Халык бер нәрсәгә дә карамыйча, чиратлар булса дагын, дефицит булса дагын, бөтен союз республикаларында җыеп
жиып бірге әйтсәң, менә бу тавыш бирүләрен 78%. Үзбекистан, Кыргызстаннарда бөтенләй 98% кеше Советлар Союзын саклап калу ягында булды. Bütün республикаларны берләштереп шутласаң, ул уртача 78% килеп чыкты инде. Украина белән Белоруссия анда, по-моему, тавыш бирделәр, анда тоже агитация Советлар Союзына каршы бик каты эшләгән. Менә шулай итеп, барып чыкмады ниләрнең, безнең дошманнарның планнары. 91 елдагы референдум күрсәтте, наоборот, халыкны, оказывается, даже дефицит белән дәген гайрәтен чигереп булмады. Менә шуннан соң инде 93 елда Ельцин уже по беспределу пошел. Нәрсә эшләргә? Все, халыкның нин үтәргә тиеш бит инде, если менә закон буенча халыкның воласын үтәргә тиешләр иде. Советлар Союзы сакланып калырга тиеш. Өстән теге бөтен дөнья белән идарә итүчеләр, Америка Кушма Штатлары, Англиялар Ельцинга шундый буйрык бирәләр. Все, бер нәрсәгә карамыйча, хит корал белән, хит ничек, все, син властны алырга тиеш. Менә шул беспринципный, беспардонный Ельцин уже bütün военныйларны куркытып, аларны сатылырга, кайберләре просто сатылып уже корал тотып халыкка каршы чыгарга риза булды, кайсы бирләре үзен-үзе атты, кайсы бирләрне үзен-үзе үтерү униен ясадылар, просто имитировали как будто менә высший командующийларны име, совет инде армиясындагы сотлык булмаган кешеләрне кабинетларына кирип, как будто балалар үзләре атылдылар, атып самоубийство нитеп койдылар инде теге. Как будто бы кеше үзен-үзе аткан. Шундый ниләр булды. Бүгенге көндә ачыклана 6000 кеше үлгән менә шул бәрелештә. Менә Ельцин шулай итеп, властны теге бандитларча вооруженный ни белән, бәрелеш белән яулап алып, менә бүгенге көндә дәген алар властта утыралар, менә шул бандитлар. Бу турыда безгә билгеле булмады, баштарак ничектер сизелмәде. Аннан соң инде бүтән кешедә сотлык булмаган бит инде. Ельцинны осудили, Конституционный суд РСФСР шундый ни чыгара, карар, аны отрешили от президентства. И ол уже дальше икенче тапкыр беспредел белән китә уже. Потому что бүтән Верховный Советны куып чыгара. Кайсына берсенән дә акча бирәләр, 1 миллион, 1,5 миллион совет акчасы белән, и аларга срок куела, акча аласыз да, все, за границага анда качыгыз, куда хотите. И шулай итеп бүтән нине составны, Верховный Советны куып чыгарганнан соң үз кешеләрен инде утырталар анда, сотлыклар инде теге Советлар Союзыннан сотылып калган кешеләр, аларның фамилияларын бүген көндә билгеле кемнәр икәне. Аларның тоже менә судка бирелгән, алар җавап бирәчәкләр, исән кешеләр. Үлгәннәре теге дөньяда җавап тотачаклар үзләренең эшләгән җинаятләре өчен. Менә шуннан соң инде безнең илдә халык, народная власть бетте, үлде. Все. Аннан соң инде только назначениялар только пошли. Бүтән җирдә местный органнарда все үз кешеләрен куялар, все кем каршы бармый, шуларны куялар, системага каршы барган кешеләрне все пуля убирали бүтән кешегә. Настигало пуля. Безнең Татарстанда да бик күп шундый ниләр бар, заказные убийства. Кемнәр эшләгән, бүтәнесенең списоклары бар. Булар берсе дә юкка чыкмаган. Безнең добросовестный гражданнарыбыз Татарстанда менә шул нидә правоохранительный органнарда эшләүчеләр бу ниләрне саклаганнар, как зеницу ока, бүгенге көндә генеральный прокуратурага передан бүтәнесе. Нинди бәрелешләр булды менә 90-нчы елларда, нинди заказные убийстволар, кемнәрне үтергән, кемгә кымачаулаган, бүтәнесе билгеле. Так что правосудиедан беркем дә китә алмый. Менә социалистик строй, капиталистик стройдан ничек аерылганын безнең яшьрәк поколение аңлап бетерә алмый. Ну и что? СССР нәрсә инде лучше идеме дигән сүзләргә менә мин җавап бирдем. Почему искусственный дефицит создавался, да? На самом деле без припевающий яшәргә тиеш идек. Беләсезме? Безнең илнең
экономический росты бүтін дүнияда бірінші орында тұрғанда, біз прям араб шайхлары шекілі бір қойдада эшләмейчә, творческий гына заниматься итеп, припевающий яши торган кешеләр идек. Менә нәрсә эшләттеләр, дуслар. Менә хәзер мин шундый бер чагыштырма гына китерәм. 1951 елда Сталинның хезмәт хакы, бу социализмда. Сталинның хезмәт хакы 10,000 совет акчасы. Шахтерның 51 ел бу. Шахтерның хезмәт хакы 8,000. Менә нинди аермада. Менә капиталистлар, буржуйлар, менә властны бездән тартып алучылар, хәзер аларның хезмәт хакы менә гади эшче халык белән нинди аерма. Нинди аерма менә язып карагыз әле. Что-то мен или күрмим, или язучы юкмы? Или әз кеше тыңлый, шуңа күрә яза белүче юк. Миңа сораулар да язучы юк. Сәлам да бирүче юк. Ладно, продолжаем. Значит, менә шундый сравнение. Хәзерге вакытта гади халык 25-30 мең сум акчага эшли. Анда руководительләр местный уровень, глава, мэрлар и аларның хезмәт хакы. Менә чагыштырып карагыз инде. Хәзерге оккупантка эшләүчеләр, оккупационный режимга Запад, оккупировал же Запад, американцы, англичане оккупировали безнең байлыкларыбызны чыгара. Безнең граждане Советского Союза, предатели, аларга прислуживают, аларның куллары, ялчылары була инде ул икенче төрле әйткәндә. И алар бүгенге көндә алар яхшы яшиләр, аларның анда ниләре бар, загородный домнары, анда берничә этажлы собственный самолетлары бар. Алар эштән соң менә, например, безнең хуҗа монда Түбән Камада может слетать Казанга иртә белән. Иртә белән эшкә килгән может. Менә шулай алар себе могут это позволить, да? Бу бит инде халык акчасы барысы да, дуслар. Халык акчасы. Халыкның хезмәт итеп тир түгеп алган акчасына алар шулай итеп рәхәтләнеп, күкрәк киреп яшиләр. Шикарно яшиләр. Кызыл кара икралар ашап, берничә 10 миллионнар түгеп туган көннәр үткәреп, менә шулай иттереп. Ну, бу вакытлыча, дуслар. Всё. Бу паразитларның көннәре уже бетте. Ну, күпме калгандыр, әйтә алмыйм. Ну, может, ярты ел, 1 ел. Алар аны белеп торалар. Менә мин сезгә әйттем бит инде, менә на ходу переодеваются, переобуваются. Федеральный закон, значит, СССР паспортлары бирә башлаячаклар, потому что ни өчен алар придумали мондай әйбер. Бүтән кеше СССР паспортлары эзли. Алар мониторить итәләр бүтән интернет пространствоны, потому что халыкның единственный бер связь через соцсети и через YouTube. Халык информация эзли все-таки. Без менә үзебезнең туры эфирларда Татьяна Александровна белән сезнең белән сөйләшеп торабыз бит инде. Атнага 1-2 чыгабыз сезнең белән сөйләшергә. Кеше әз тыңлаган кебек менә информацияга барып җитми ахырысы. Без инде уйлыйбыз, неужели халык шулай каты җыклый инде дип. Оказывается, дуслар, кеше информацияны беренче тапкыр ишеткәннән соң, менә үзе тикшереп карый. Ышанып бетми, например, безнең сүзгә әйме дөрес эшлиләр алар. Менә Госархив Российской Федерации бик күп запрослар, оказывается, менә бүгенге көннәрдә Госархивка җибәрелгән, потому что бер иптәш минем белән сөйләште. Госархивка, говорит, шуның хәтле күп запрослар килә, җир күчкәнме, например, СССР вакытыннан территория, недвижимость анда күчкән турында документлар сорабыймы. Аннан соң ЗАГСларда дөрес информация бирмиләр бит. ЗАГС копия ясап бирә. Например, анда свидетельство о браке югалса, свидетельство о рождении югалса, кешеләр ЗАГСка баралар, анда
дубликатны бермейлер. Вообще-то биргетишлер дубликат это копиясы, настоящий копиясы, да, дубликатны бермейлер. Шуңа күрә кеше мәҗбүр була госархивка обращаться итәргә, настоящий дубликатны алырга, чтобы анда гражданство язылган булсын, национальность язылган булсын, әти-әниләрнеке язылган булсын. Шуңа, оказывается, кешеләр массово анда берничә миллион, понимаете, шундай запрослар, госархив не справляется, оказывается, алар сайтта выставили шундай сообщение, ввиду того, что очень большой этот шквал этих запросов, мы не можем вам предоставить информацию с 1937 по 91 год. На тебе, пожалуйста. Вот, мы думаем, что народ спит. Оказывается, друзья мои, народ не спит. Народ ищет информацию, хочет убедиться, хочет защититься. Информацию ищут люди. Ну, пока что еще, видимо, у них какие-то сомнения, что мы, народ, простой народ, что-то можем сделать. Еще как можем. Наша сила в единстве, дорогие товарищи. Вот каждый у себя дома думает, что я могу одна делать или один делать. Вот представьте, в каждом городе, например, в Казани 1 200 000, да, человек, 1 200 000. Но пускай из них даже 30% уже осведомлены через интернет, потому что интернет в каждом доме есть. Все равно каким-то образом информация попадает. Они первый раз будут как бы игнорировать, отрицать, но все равно в конце концов, если со всех сторон, если эта информация будет валиться на человека, хочешь, не хочешь, хочет, не хочет, будет все-таки вникать, что это такое. Не только один человек, еще тут один прислал, и тот прислал. Но так что не переживайте, если вы присылаете, и человек вам не отвечает. Главное дать, ваша задача, ваша миссия, главное делиться этой информацией. А потом, что человек будет делать с этим, ну, вы выполнили свое перед Родиной, да, вот информацию вы узнали и передали другому человеку. Вы это правильно делаете. Молодцы, что вы делитесь, несмотря на то, что, да. Потом еще что хотела сказать. Вот про паспорта. Значит, я задавала вопрос, и никто мне тут не написал. Ну-ка, я сейчас еще раз пробую. Тут у меня, наверное... Может... Угу. Так. Сегодня на русском. Я так перемешку говорю, и на русском можно понять. Сегодня в основном татарским уклоном буду говорить. Угу. Угу. Спасибо. Понять нельзя, но Ферузе палец вверх, потому что уверен говорит правду. Спасибо. Мне не ответили, почему СССРские паспорта собрались и Российской Федерации давать. Давайте я вам отвечу. Вот шквал, значит, вот этих запросов, интерес людей, очень здоровый интерес людей, что они хотят СССРские паспорта. Они думают, что вот получат СССРские паспорта и успокоятся. Ну, они глубоко заблуждаются и ошибаются. Если человек захотел СССРский паспорт вернуть, разве захочет по законам Российской Федерации жить? Ни за что. Этот человек, осознав, что гражданин Советского Союза по законам Российской Федерации, по липовым законам жить не будет. Они, оказывается, плохо знают нас. Мы не согласимся. А почему им не принять, вот задайтесь таким вопросом, почему им не принять вот именно законы советские, советскую конституцию,
отказаться от Конституции Российской Федерации, от законов. Просто вот заявите, значит, по телевизору, восстанавливается Союз Советских Социалистических Республик, вот начинается, значит, на местах выборы, народ будет выбирать, вы будете, дорогие, уважаемые наши граждане Советского Союза, выборы делать, выбирать будете власть. Они твердо уверены, что их уже народ перестал уважать, ни за что выбирать не будет. Они хотят успокоить вот раздачей паспортов, и эти паспорта, они как СССРские паспорта, они как будто бы не признают, просто они хотят успокоить людей. Вот пусть вашу душу греет этот паспорт, а будете жить по законам Российской Федерации. Понимаете, чего они хотят? Вот, успокоить. А они по законам СССР жить не будут. Вот эти бандиты ОПГ, они по законам СССР жить не будут. Они будут всячески стараться удерживаться у власти по законам Российской Федерации. Иначе их ждет 64-я УК РСФСР. Понимаете, да? Рано или поздно этот ущерб настигнет их. Понимаете? Вот они продлевают себе жизнь. Но мы твердо уверены, справедливость, правда восторжествует. Однозначно. Неизбежный возврат в СССР. Капиталисты, вот эти мировые правители это прекрасно понимают. Поэтому разные течения СССР. Из них 99% это фиксии. Это не восстановители СССР. Поймите, пожалуйста. Они спонсируются из Запада. Вот Хабарова, Тараскин, потом еще одно, какие-то там кооперации тоже спонсируются. У них там несколько сот миллиардов долларов, да? Они приманивают советских людей. Оқшаға сатылған кішілеріне кімге оқша керек? Прям регистрацию ясыйлар, үзләрінің сайтлары бар. 30 серебряных деп атыйлар инде алар. Бір серебряный монеталары, по-моему, 2500 суммасын инде. Менә һаман подкармливают предателей, и таким образом они подкупают всех. Не поддавайтесь, не продавайтесь. Вот нас во главе Рионовой Валентины Ивановны никто не финансирует. Мы карабкаемся сами. Ползаем, как говорится, тормошабас, урмелибес, но идем вперед. Тяжело, да, без финансирования. Приходится вкладывать и свои личные средства. Небольшие, но все равно вкладывать приходится. На бумагу, на картридж, на листовки, потом на поездки. Вот это истинный, справедливый, честный путь. Понимаете? Мы не ждем финансирования там сионистов. Хотя Валентину Ивановну Рионову грязью обливают. Но она честнейшая женщина, чистой души. Понимаете? Ну, понятно, почему грязью обливают. Надо же народ как бы остановить, повернуть не туда. Понимаете? Надо же сбить с толку. Вот. Поэтому люди иногда вроде поверили, и потом они начинают сомневаться, звонить, спрашивать, а почему так, а вот этот ролик я посмотрела, а это правда и неправда. Понимаете, у людей вот по рождению есть интуиция, понимаете? Вот я
не столько знала Валентину Ивановну близко, да, а вот моя интуиция меня не подвела. Вот с декабря, с 13, нет, с 8 декабря 2018 года я приступила работать, приказ получила о назначении, да, и с тех пор работаю, ни на секунду, ни на минуту не пожалела, что я начала здесь активно работать именно во главе Валентины Ивановны Раюновой. Понимаете? Да, есть у нее тоже вот, как говорится, излишнее это диктаторство бывает, да. Вы думаете, Сталин не был строгим, жестким? Если бы он не был таким человеком, он бы не смог строить такую великую державу. Поэтому Валентина Ивановна в меру, как говорится, вот так вот строго выполнять задачи на такой-то срок. Что сделано, что не сделано за неделю, сколько сделано, чего сделано. Понимаете? Вот реальная работа ведется. Настоящий главнокомандующий. Так что не смотрите, что там ее там и так, и сяк там обливают рионовцы и так далее. Мы привыкли уже слышать эти слова. А мы знаем ее, мы ей верим, и мы за ней идем. Дай Бог ей здоровья, долгих лет жизни, чтобы еще она нам немножко путь показывала. Вот, как говорится, человек не вечен, она передает опыт, чтобы мы могли следовать по этому пути. Так что никому никаких гарантий нету в этой жизни. Так что мы не вечные. Как говорится, мы идем на передовых, как говорится, под прицелом. Настоящие, как говорится, патриоты, которые рискуем, как говорится, и собственной жизнью, и жертвуем свободой с утра до ночи, как говорится, и идем вперед. Ползками тяжело, но идем. Вот поэтому, дорогие наши, обращаемся к вам. Вот эта ноша, чтобы скидывать, как говорится, чтобы легче идти, нам нужны люди, которые могли бы нам помочь. Вот Министерство соцобеспечения на сегодняшний день очень много людей нужны, понимаете, инспектора. Сейчас у нас такой, как сказать, наплыв документов это пошел. На наших инспекторов по 3 региона навешали. Представляете, например, Татарстан, потом вот у нас вот инспектор Татарстан, Тувы, Бурятии там, из Бурятии, потом еще один регион, вот 3 региона, потому что те регионы пока спят. И так вот по 3 региона на каждого инспектора. Представляете, вот такая нагрузка. Они уже как бы до часу, до 2 работают, чтобы успеть, чтобы на другой день, чтобы не оставлять документа без обработки. На следующий день опять накапливается. Вот поэтому просим вас, если вы компьютер знаете, если вы немножко хоть в Word, в Excel разбираетесь, если вы сами не разбираетесь, тогда, может, знаете людей, которые вот разбираются. Хорошо было бы, конечно, если пенсионеры, чтобы они свободно были, хотя бы 8 часов в день могли как бы посещать этому делу. Более молодые могут на полставки, например, свободное время немножко помочь. Такой вариант тоже возможен, потому что переходный период, пока полное финансирование нет, еще денежная система, полную мощь, как говорится, не запущена, идет процесс вот именно запуска. Это нелегко, вы прекрасно понимаете. Поэтому, возможно, даже такой вариант. Вот, поэтому, пожалуйста, звоните, пишите. Наш сайт знаете, сейчас озвучу, www.sssr-rsfsr.su. Вот на этом сайте есть почты, разные ведомства, вот Минсоцобеспечение, вот самый такой этот министерство, да, наши пожилые люди, инвалиды, сироты, кто потерял кормильца, да, в первую очередь надо будет позаботиться о них.
чтобы они не были как бы на произвол брошены. Давайте, дорогие вы наши, уважаемые граждане Советского Союза, подключайтесь, звоните, обучение проводим. Как говорится, у нас все это организовано уже, 1,5 года же уже работаем. И еще хочу сказать, на местах уже у нас исполкомы образовываются потихоньку в каждом районе открываются исполкомы. При исполкомах тоже очень много кадров нужны. В первую очередь это МВД, начальник МВД, каждый город. Так что если у вас есть, дорогие наши офицеры, бывшие милиционеры, которые служили в милиции, если вы в пенсионном возрасте, еще есть силы у вас, пожалуйста, обращайтесь к нам, помогите, пожалуйста, нам поднимать нашу страну, родную нашу советскую родину. Ведь наших будущих потомков никто не ждет в этой оккупационной стране. Поэтому мы должны изгнать оккупантов, восстанавливать границы, пограничные войска должны ставить. Надеемся на вашу помощь. Без вашей помощи мы что можем сделать? Да, медленно идут кадры, но медленно. Но ждать ведь некогда. Вот не хотела, конечно, вас расстроить, но я вынуждена сказать. В январе месяце 2020 года вот эти вышки, которые вот на домах они установили, хотят запустить. Не знаю, на какое время они запустят. Представляете, что будет? Не зря, наверное, вот этот 1 миллион гробов там они подготовили пластмассовых. На полчаса, на 10, не знаю, на какое время они запустят. Они хотят попробовать вот именно вот эти вышки, как они будут влиять на людей. Представляете? Не помню, какая страна, Татьяна Александровна об этом говорила, в Италии, что ли, попробовали буквально на несколько минут включать. Даже сказали, корова аж это на заборы прыгали. Вот поэтому уничтожение, геноцид идет полным ходом. Понимаете вы это или нет, ну это факт. Просто это не выход из положения, что вы не понимаете и сомневаетесь. Поэтому очень страшно становится. Вот если мы на местах возьмем власть в свои руки, исполком поставим, оккупантов вытесним, вот тогда мы будем в безопасности. По-другому у нас выхода нет. Вот. Поэтому нужно объединяться со своими знакомыми, общаться, выводить на нас, на разговоры. Выходите на нас, вместе будем общаться. Я это имею в виду по Татарстану. Так что сидеть, трусить на кухнях, бояться, ну, это не выход, дорогие, не выход из положения. Вот такая страшная дата назначена, очень страшно. Вот поэтому до января месяца мы должны мобилизоваться на всех этих местах, в районах в Татарстане. Уже прям очнитесь, пожалуйста. Очнитесь, очнитесь. Очень страшно будет. Представляете, вот эти детишки наши, 2 года, 3 года, они же жизнь еще не видели. Представляете, они самые уязвимые наши. Вот эти волны будут пускать, вот эти вышки, да? Представляете, дети погибнут в первую очередь. Они не выдержат такое излучение. Представляете, мы сейчас живем в большой микроволновой печи. Вот эти современные технологии, вот уже настолько это прогресс далеко ушел, уже во вред человечеству. Поймите, это нужно остановить. Это мы можем сделать. Нас ведь много. Ну сколько этих паразитов-то, бандитов, сколько их? Ну 2 миллиона, 3 миллиона максимум, да? А ведь нас больше. Просто нужно объединяться. Надо преодолевать свой страх. По-другому не получится. Страшнее будет, когда в муках будут умирать дети, внуки, и вы будете лежать в пластмассовом гробу. Вот это страшнее. Поэтому объединение – это
Единственный выход. Сила в единстве. Вот понимаете, вот уже они напугались, уже паспорта это решили уже выпускать, чтобы успокоить, да? Все равно они боятся. Еще народ не восстал, как говорится, там счастье, ну, несколько сотен тысяч, может быть, да? Завалили уже запросами. Это уже насторожило их. А когда мы объединимся на местах, заявимся вот этим управляйкам, мэрам, главы местного самоуправления, которые сами себя назначили и сидят там. Вот. Законные, законные хозяева– это простой народ. Наша земля, которая досталась нам от наших предков. Так что подумайте, обращайтесь к нам. Мы ждем вас в наших рядах. Все в наших силах. Надо преодолевать страх. Дорогие товарищи, извиняюсь за эмоции, по-другому никак. Если вопросов нет, так, сейчас отвечу, тут вопросы есть. Галина, спасибо, да, конечно. Спасибо, что вы начали помогать сразу. А паспорта СССР можно уже получить? Конечно, можно. Но сначала вам нужно получить временную справку об изъятии, чтобы у вас на руках справка была. На основании справки вы уже можете получать. Но на сегодняшний день паспорта можно только в Москве пока. Вы отправляете документы, заявление, то есть в электронном виде, фотографию отправляете, и вам готовят, потом, когда будет готово, вам позвонят, вы едете, например, получаете. Если уже вам как бы не втерпешь, любые деньги готовы заплатить, есть такие люди, да, готовы, которые ехать, прям, они могут ехать. А так не к спеху. Как говорится, вот эта справка временная, это равноценно паспорту можно использовать. Ну, Российская Федерация там пытается там препятствовать, это же не паспорт, мы не можем вам счет открыть, но и счет открывают тоже, если быть настойчивым. Паспорт стоит 2700, а справка 300 рублей. Вот справка, которая цена 300 рублей, у вас как компенсации пойдет 300 рублей на ваш счет. Кто получил советский документ, заносится в базу МВД СССР. А вот эти справки у нас на днях, вот такая новость еще, на днях будут они под персональным штрих-кодом. Так что подделывать эти справки уже никто не сможет. И в базе легко можно будет проверить любого человека. Получил справку, не получил справку. Так, Галина Зонова еще. 5G этот эксперимент на нашем городе. Это о чем-то говорит? Дорогие товарищи, мы не знаем, что они задумали, в каких городах они проверять это хотят. Неизвестно просто. Может быть, в вашем городе, ну, выборочно, может, в каком-то городе. Но они, конечно, эту информацию не будут открывать заранее. Очень, очень, очень надеемся, что до этого времени у нас все переменится. Понимаете? Да, потому что активная прям атака идет. Засыпают их вот этими бумажками. Народ знает, требует. Мы тоже у себя на месте тоже не сидим без действия. Тоже говорим, объясняем. Даже вот эти люди, которые получают вот эти запросы, требования, чтобы убрали эти вышки, они не в курсе, они в шоковом состоянии от таких обращений. Понимаете, вот эти люди, которые даже принимают обращения, они не в курсе, они в шоке. Понимаете? Мгм. Я всегда думала, что в Татарстане руководители татары никогда не предадут народ. Нет, конечно. Да, они в рот смотрят своим хозяевам.
Ну, что поделаешь. Вот второй раз Галина Зонова получила справку. А вот у Светланы Зори Петровны она получала, потом она предала, ушла в другое течение, и уже справка недействительна. Понятно. Понятно. Ну, в общем, дорогие наши уважаемые пенсионеры, еще раз обращаемся к вам. Выплата уже все. 9 человек у нас в Татарстане первые получают, которые поверили, документы подали, да? Это у нас первая выдача будет в Казани, а потом уже исполкома, по мере вот открытия исполкомов, уже в других городах тоже будут выдача этих пенсий. Коротко просто скажу, что будем делать советскими деньгами. Советские деньги, татарша айтсам яхшырақ болар, біз Татьяна Александровна белән орысча сөйләгән идек. Совет акчасы өчен кайгырмагыз, дуслар. Ул акция булып тора, ул үзенең бәясен югалтмый. Советлар Союзына кайту котылгысыз. Курыкмагыз, ул сезнең акчаларыгыз беркая да югалмый. Все равно якын киләчәктә алар оборотка кирип китә. Электронном виде безнең хәзер карталар булырга тиеш булачак. Криптовалюта турында да уйлыйлар. Безнең теге башлык кешеләр бар арада, Советлар Союзының торгызучылар арасында. Безнең ниләр бар? Компьютерны яхшы белә торган, программаларны, криптосистеманы яхшы белә торган кешеләр бар. Менә совет акчасын именно криптога ничек бәйләргә тоже менә бер иптәш нидән, Украинадан шундый предложениесен тыңладым, тоже прям согласна. Хәзер бит инде безнең авыз пеште. Акча, совет акчасын нигә алтынга бәйләнгәч, менә безнең акчаларны, байлыкларыбызны акчага бәйләнгән за границага башта акчаны алып чыгардылар бүтән товарга, аннан соң затребовали безнең алтынны. Менә шундый хаталар эшләнде. Без гади халык бу турыда белмәдек бит инде. Менә хәзер безнең иптәшләр бар Украинада, ул бит инде Советлар Союзы Республикасы Украина. Советлар Союзының криптовалютасы, менә цифровой валютасы, гидроэлектростанцияларга менә киловатт часларга бәйләргә, потому что аны урлый алмаячак беркем дәген. Менә исключить урлашуны исключать итер өчен именно гидроэлектростанцияларга бәйләргә, потому что бүтән планета тулган безнең электростанциялар белән. Менә теге электрлаштыру вакытында бүтән илләргә гидроэлектростанциялар төзедек бит инде безнең ил эшләде аны. Безнең ил проекты буенча бүтәнесе. Менә шуңа күрә гидроэлектростанциялар безгә дивиденд китерә. Менә бүтән дөнья дивиденд түли, но ул дивидендларны без күрмибез, безгә күрсәтмиләр аны. Это огромнейшие деньги. Менә шушы активны гидроэлектростанцияларны бәйләмәкче булалар инде как раз цифровой нигә. Ничек барып чыгар? Әле пока шуның өстендә эшлиләр. Бу бер көндә, бер айда гына эшли торган эш түгел. Барыбер чыгу юлын табачакбыз. Так что акчаларыгызны, сезгә тиешле акчаларыгызны саклагыз, ул беркая да китмей. Вот, менә аннан соң банк системасын какшатырга ярдәм итүегез кирәк инде. Вот, счетлар ачарга. Безнең документларыбыз, бүтән нәрсәләребез бар. Сезне тәэмин итербез. Тагын роликлар белән чыгарбыз. Нишләргә? Менә пенсионерлар беренче пенсиясын алгач, сезгә обязательно татарчада язачакмын, ничек иттереп счет ачтырырга аларга. Хәзер инде менә теге башлык кешеләр бүтән төрле документлар белән уже заставить итәләр аларны. Просто без аларны хәзер к стенке прижимаем. Стенага трибез без аларны. Мәҗбүр иттерәчәкбез. Заставим просто. Заставим, потому что настолько уверенно идем вперед. Аларның уже не юк, менә чыгар юллары уже юк. Бүтән менә стенага трәп барабыз һаман. Понимаете? Настанет время, ближайшие полгода, все. Просто алар кашарга әзерләнгән инде, аларның бүтән нәрсәләре әзер. Шуңа күрә, дуслар, бүгенгә, наверное, җитеп торыр. Сорауларыгызны языгыз. Без аларны эфирларда озвучиваем. Эфирларны башлаганда теге җавап бирелмәгән сорауларга җавап биреп тотынабыз. Шулай итәргә уйладык, а то пропускаем. Кеше яза сорау, аннан соң җавапсыз кала. Шуңа күрә шулай булмасын өчен сорауларга җавап белән тотынабыз. Ярар, исән-сау булып торыгыз.
Киләше очрашуларга кадәр